Ястү намазының дүрт рәкәгать фарызы. Ястү намазының дүрт рәкәгать фарызы дүрт кыям, дүрт өркүк, сигез сәҗдә һәм ике кагъдәдән тора. Кыям, тәкбирдән соң аягүрә тору. Өркүк, бөгелү. Сәҗдә, маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә, утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым ястү намазының дүрт рәкәгать фарызын үтәргә, халисән лилләһи тәгалә. Аннан соң кулларын күтәреп, баш бармакларының битләрен колак йомшаклары артларына тидереп, тәкбир әйтә. Аллаһу әкбәр. Аннан соң кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Шуннан соң сәнә догасы укыла. Сүбхәнәкә Аллаһуммә вә бихәмдик, вә тәбарәкә исмүк, вә тәгалә җәддүк, вә лә иләһә гайрук. Аннары Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустәкыйм. Сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аять укыла. Куль йа әйюһәл кафирун, лә әгъбуду ма тәгъбудун, вә лә әнтум габидуна ма әгъбуд, вә лә әнә габидум ма габәдтум, вә лә әнтум габидуна ма әгъбуд, ләкум динукум вәлия дин. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лимән хәмидә, Раббәнә вә ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръәннең бер сүрәсе яки өч кечкенә аяте, яки бер зур аят укыла. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. الله أكبر. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. الله أكبر. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагдәгә утыра. الله أكبر. Кагдәдә булганда башта тәшәһһүд укыла. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. الله أكبر. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин диелә. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лиман хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Сәҗдәдән соң тәкбир әйтелеп, кыямга торыла. Аллаһу әкбәр. Кулларын бер-берсе өстенә баглап, кендек астына куя. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Иһдинас сиратал мустакыйм. Сиратал ләзина ән'амта аләйһим. Гайрил мәгъдуби аләйһим вәләд-даллин. Тәкбир әйтелә, ркүгъкә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркүгъ тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Сүбхәнә раббиял азыйм. Ркүгътән тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмигъ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәми'аллаһу лиман хәмидә. Раббана ва ләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәҗдәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу әкбәр. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәҗдәгә китә. Аллаһу әкбәр. Икенче сәҗдәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә, Сүбхәнә раббиял әгълә. Икенче сәҗдәдән соң тәкбир әйтеп кагъдәгә утыра. Аллаһу әкбәр. Кагъдәдә булганда башта тәшәһһүд, аннары салават, соңыннан дога аятен Раббәнә укый. Әт-тәхияту лиллаһи вас-салавату ват-тайибат. Әс-сәламу аләйкә әйюһән нәбийю ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әс-сәламу аләйна ва аля гыйбадиллаһис-салихин. Әшһәду ән ла илаһа иллаллаһу ва әшһәду әннә Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибраһима ва аля али Ибраһим. Иннәкә хәмидум мәҗид. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Шуннан башта уң тарафка, соңыннан сул тарафка сәлам бирә һәм сәлам догасын укып, дога кыла. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһ. Әссәламү алейкум вә рахмәтуллаһ. Астагфируллаһ, астагфируллаһ, астагфируллаһ. Аллаһумма антәс-сәлам вә минкәс-сәлам. Тәбарәктә йә зәл-җәлали вәл-икрам. Шулай итеп, ястү намазының дүрт рәкәгать фарызы тәмам була.